Hürmetli nurlatlар, kadirli yaktашlar, яңа ел безнең иң яраткан һәм көтеп алынган бәйрәмебез. Ул күңелдә өмет уята, шатлыклы кайф бүләк итә һәм гаиләне берләштерә. 2022 ел нәтиҗәле эшләр белән узды һәм алар белән горурланып була. Безнең район даими үсешен дәвам итә. Без юллар, трагертлар, спорт һәм социаль объектлар төзедек, ишек алларын ремонтладык, мул уңыш үстердек. Кадерле якташлар, хезмәт сөюгез, максатчан булуыгыз өчен ихлас күңелдән рәхмәт белдерәм. Һәм киләсе елда да алга баруыбызны дәвам иттербез. Билгеләгән барлык планнарыбызны һәм масштаблы проектларыбызны тормышка ашырыбыз дип ышанам. Аларның барысы да Нурлат һәм Нурлат халкы өчен. Хөрмәтле нурлатлылар, яңа елны уңышлы һәм нәтиҗәле итү илдә һәм туган районыбызда именлекне һәм тынычлыкны ныгыту безнең кулда. Планнарыбызның барысы да тормышка ашсын. Киләсе елда өметләребез аклансын, игелекле көннәр күбрәк булсын. Һәр гаиләгә, һәр беребезгә бәхет, сәламәтлек телим. Яңа ел белән.